Hürmetli tomoshabinlar, bizning teatrga kelganingiz uchun sizga derin ehtirom bildiramiz. Tomosha zalına uzayda kısa telefonlarınızı sündürüp durmangizni, foto, video kameralar kullanmangizni o'tinamiz. Elmira xonim Moskvadan artistlar bilan aralasha. Ул teatrni bek yaratgan kishi ham onun bilan umuman bo'lagi bizning sezonni yapganda ул shunday zo'r korзин, pechenyelar bilan Kamal teatrining logotipi bilan yasalgan pechenyelar bo'lag edi. Butun truppaga yetarli edi. Ул albatta mana bek bizga bek qadrli tuyuldi. Chunki sezon yapılgaç bizler şundan sonra şey içtik, ul da kırdı, biz şul peçenyeler bilen şey içtik. Ne ul dersten de bek şak kattırgıç bilek buldu, kütülmegen bulak buldu, andi bulakni bizde birgenleri yok idi mena kalsa. Tuğan günümden sonra bir iki gün uzağış, mena bir tamaşaçı bir yaşkına kız indi, gimnaziyada okuşu kız mena bulak gitti tuğan günüme deyip, şunun orijinal bulak, onda olsa mahsus zakaz bilen işlengen şokolad deyip aytayın, şokoladlı konfet mene. Onda yazılgan tuğan gününüz bilen deyip yazılgan şunday bulak tapşırgan deyip. Şu benim көңілімде ең есте қалған. Мен алдым андай, мәселен, тамашашыға бір бай тамашашы, мәселен, сен коробкада бір айгеде қайтқаш қарасын деп ашасың, анда мәселен машина ашқышы. Андайлар болмайтындар. Болмайтынды. Міне ол бөлек. Ләкин андай бөлекне берген тамашашыны әлі жоқтыр. Мені артист боларақ яратулары ул инде миңа ниндидер менә иҗатымда тагында әйбәт рольләр башкарырга бик зур этәргеч бирә үсәр өчен. Аларга бик зур рәхмәт тамашачыма. Эң истә калганнары хәтерлим, шуның белән менә тамашачылар инде кызлар хәбәргә чыгып, минем бала чакта бергә анда җырлап үскән кичкенә вакыттагы фоторәсемнәрне, фотосурәтләрне аннан алып, миңа инде менә бүгенге көнгә кадәр фото үзләре ясаган фотоальбом бүләк иткәннәр иде. Ул инде минем өчен шундый бик җылы бүләк булды. Төрле бүләкләр була, аның бөтенесен әйтеп тә бетереп булмый. Киемнәр дә бүләк итәләр. Әгәр дә инде күрәсең размерымны чамалыйлардыр, ләкин кай вакыт кичкенә була. Мин инде булай бик бәлки ябык күренәмдер, булай мин ничек дип әйтим инде. Размерым күбрәк. Визуаль күренгәнгә караганда инде. Ну, мен ойлайм, ең оригинал бүләк ул килеп рәхмәт әйтүләре. Урамда чыгасың да, сезнең энергетикагыз әйбәт, сезне кочакласам ярыймы? Мин телим сезнең энергетиканы алырга дип килеп кочаклыйлар. Барыбер ни күңел күтәрелә, рәхәт булып китә.